Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen başlayız. İhtibarınızga büyük İslam talimatına bağışlangan dini milli programımızın bugünkü çıkarılışını takdim etimiz. Assalamu alaikum gaziz imandaşlar. Balkış programmasında sizni selamlaubiz bilen bik şadbız. Cümle bizge rahat birsin. Ya ilahil alemin dep dualar kılmaktabız. Bugün biz televizor qaroçılarga yaşlar turunda söylemekşibiz. Hem Hazret yaşlar turunda men bir rivayet bilem. Doğru fikir. Rivayet bik orunlu. Ol her zaman, her vakit turmuşumuzda en kerakli faydalı ilimler. Aytalar bit. Kileşeknin bütün şeşekleri bugün kulubuzda tutkan ırlıklarının işinde. Demek yaşlarımız kolunda. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah. Bir yaş kişi orba sürep tauğa minip bara eken. Tau yolu bik ağır, bik tikadi. Hem taular koyunundan ul bir tavuş işitken. Taş diye orbana, taş diye ul kirek bulur. Hem bu yaş kişi orbasına taş diyegen. Taş diyegen orbanı tartış ul kadar ağır iken. Tau yolu hamanda tekelene bara iken. Hem ul tağında taular koyunundan tegi ahangını işitken. Tağında tuturup taş diye kiselerine sal. Şul kadar ilahi tavuşunu işitken yaş kişi bu sözlerine ütegen. Ul indi orbasın tuturgan taş bilen hem kiselerine de taş salgan. Hazır indi orbası kıymıldatılmaslık halde ağır iken. Lakin ul ana siri yanıklarından tirler ağa. Tau yolu hamanda tekelene baradi. Hem indi tağında ona şunday tavuş işitilgen ağızlarına da taş tutur. Bu yaş kişi aptıragaç ağızlarına da vaktaşlarına tuturgan da hamanda olga tıba hareket eteyken. Tırmaşa turgaç ul taunun tübesine minip jitken de yığılıp yukuğa talgan. Bik uzak yuklagan yaş kişi. Hem uyanıp gitse onun orbasında taş tügül altın kisekleri iken. Laysan singlim, bik güçlü, bik bizge yaxşı ders bire turgan rivayet. Mine ehli sünnet galimleri bize aytalar, gayret bizden, uğuşları Allah'dan diler. Demek, laysan bugün bizning söz, bizning programma bik gayretli, bik zirek kişi turunda bıraşak. Elbette, mine bizning yaşlar arasında şınnap da, üzlerine şulay taş diye turgan, orbalarına, kiselerine taş tuturup olga hareket ete turgan, ağırlıktan zorlanmay turgan, kileşekke ümitlene turgan, şunday işşen, şunday aktif, şunday ilhamlı yaşlarımız var. Hazır söz şularının birisi Aydar Zakiyev turuna bulacak. Aydar Zakiyev ismi cismine demek din. Zeki ol ziraklik, bulduklılık sıfatıdır. Yazışı turunda söz. Makalda aytken söz jilge uçar. Yazgan söz ilge jiter degenler. Hazır sizning ihtibarınızga ümitli, kabiliyetli yazışı hakkında. Hürmetli televizor qaroçılar. Bugün bizde konakta bik kızıklı şahıs, yaş yazışı, tanılgan prozaik, mine degen ungan bulgan jurnalist hem sportçı Aydar Mithat ula Zakiyev.
Сіз аны Қызыл таң газетінде, Тұлпар журналында, Татарстанда шыға тұрған бейхисап матбуғат басмаларында шыға тұрған хикая повестларынан, мәқалелерінен яқшы білесіз. Менә біз бүгін студияға қонаққа шақырдық. Ойдар, өзіңіз білән яқыннанрақ таныштырып кетегіз әлі. Исәміз телевидение қараушылар. Мен Бөзек районы Қоран ауылы егітімін. 1983 жылда шошы бек güzel табиғат құшағында орналасқан ауылда тудым. Ижат білән мен 4-ші сыныфта шұғылдана башладым. Менің бірінші ұстазым татар тілі һәм әдәбияты оқытушысы Сания апа Шарипова болды. Шунда мен шатқалар қошымтасын жазып жібергенімде Үміт газетінің анда менің әсерлерін, әкиетлерімні Зульфия апа Фатқаддинова ішкартып, бек матур итеп бастырып шығарған еді. Һәм миңа бек шатланған едім. Мені яш хабаршы итеп алдыларында. Үміт газетінің яш хабаршысы болдым. Һәм ары табайын студент болғаш, мен хикаялар яза башладым. Енді хикаялар яза башлауымда Дилбар апа Сулейманова, Тұлпар журналының әдебиет бөлігі, проза бөлігі мүдірі, бек зор кеңешлер берді. Һәм бірінші хикаяларымны, көлемлі әсерлерімні Дилбар апа текшерді. Һәм дұрыс кеңешлер берді. Шулай етіп мен ижад дүниесіне кіріп кеттім. Ойдар, сіз көбірәге яшьләр турында язасыз. Аның арасында игроманнар, наркоманнар да келіп шыға. Сіз бетінде алар даирәсеннән түгел, сіз үзегезнең геройларыгызны каян эзләп табасыз һәм аларны шундай кеше ышанырлык иттереп, күз алдына китерерлек иттереп ничек җанландырасыз? Мен бүтән геройларында тормыштан алам, ләкин тормыштан алсам да мен аларны күчермәйм инде. Күчереп кенә язмыйм, мен аларны эшкәртәм. Мен бик күп елларда әйтә алмыйм, беренче ел рәттән мен Түңге рейд дигән сахифа алып бардым. Үземнең Кызыл таң газетында инде анда сахифа барышында мен полиция хезмәткәрләре белән чыгып китә идек менә төнне, һәм йөри идек наркоманнар җыелган притоннарда. Аларны тоталар бит, алар белән сөйләшүләр алып баралар. Мен шунда алар турында мәкалә язадым һәм шул вакытта аларны үземнең геройлар итеп тә күрәдерим үземнең әсәрләремдә. Һәм шулай ук мен үземнең журналист буларак журналист вакытында мен наркоман булып, шушы авыруны җиңеп чыгып, яңа тормыш башлаган кешеләр белән сөйләшеп, алар турында мәкалә язадым һәм мәкаләләр гыйбрәт булсын өчен менә кешеләргә. Һәм шулай полиция хезмәткәрләре белән без йөридек. Төнге уен автоматлары бар иде, Уфада бик күп кенә. Шунда кереп, аларны ачыклап инде һәм аларны фаш итеп, аларны ябу өчен шундый репортажлар оештыралар инде. Демәк, алар барысы да тормыштан һәм сез бөтенсен аларның белеп, психологиясын өйрәнеп, менә шулай чын геройларны иҗат иткәнсез, шулай бит. Ойдар, хәзер бит инде яшьләр китап укымый, гәзит укымый дип зарланырга яратабыз. Хәзер бит инде шундай интернет чаралары, социаль сетләр. Менә шундай чорда үзегез язган әсәрне укыту җиңелме, авырмы? Гомумән язучы булу авырмы бүгенге заманда? Мен сезнең белән килешәм, Ләйсән апа, бүген язучы буларга авыр, чөнки менә бүгенге язучыларга бик зур көндәшлек инде безгә. Чөнки менә яшьләр алар интернетны ачсалар, анда кызыклы мәгълүмат, алар кайтып телевидение ачсалар, анда 200-300 канал бит инде интернеттан төрле роликлар карый алалар. Һәм шул вакытта без яшьләрне үзебезнең әсәрләребезгә дә кызыксындырырга тиешбез инде. Без дөресен әйткәндә бүгенге язучы ул товар җитештерә, продукция җитештерә дип әйтсәк тә була инде. Ул зур шул базарда инде. Һәм аның продукциясын алсын өчен дә аның продукциясы шушы телевидениедагы сериалларга караганда, интернеттагы роликларга караганда да кызыклырак, үзенчәлеклерәк булырга тиеш. Һәм шул вакытта шушы яшьләр күнеккән, яшьләр укырга өйрәнгән, шул cümle uzun şeriflerinde ihtibar terekiregen. Çünkü bugün yaşlar aytık uzun cümlelerini, uzak tasvirollarını münalik bitinde tradisiya bolgan. Olar аны okuyup da turmasqa mümkünler. Olar skaner ettiler eserlerini de internetinde bitinde skaner ettiler. Ham şu kıska cümleler uzun şerifli süjet bolga tiş qobatlanmagan, televideniyada, internette qobatlanmagandı. O sosyal şeriflerni her yazıcı özünün faydasına da kullana alaydı. Mesela men özümнең şahsi hikayelerim, eserlerim turunda özüm infografika işlep, Photoshop işlep indi özümнең қолдан келгәнчә шуны социаль şelterlere куям да, менә Айдар Закиевның әсәре Шашак, Идел журналының, Толпа журналының, Кызыл таң газетының шушы санында һәм анда кешеләр яза башлайын, качан чыга Айдар, ничек укырга дип, һәм укыгач анда үзләренең фикерләрен дә, тәкъдимләрен дә язалар инде. Мен уйлыйм инде ул социаль şelterләрнең язучы үзенең файдасына да
куллана ала. Һәм мин мәсәлән аның файдасы бар дип уйлыйм инде социаль җиләрнең. Казанда чыга торган теләсә нинди матбугат битләрен ачсак, Идел журналын ачсак та, Казан утларын ачсак та, башка газет журналларны менә очраклы рәвештә генә ачсак та, Айдар Зәкиев килеп чыга. Аның рәсеме, аның повестлары, аның хикәяләре. Сез ничек шулай Казан белән дә элемтәне ныгыта алдыгыз яшьтән үк? Һәм без сезнең Казанда үткән әдәби бәйгеләрдә җиңүләрегез турында да ишетеп беләбез. Без 2006 елда Идел журналы дигән халыкара дигән бөтен Русия бәйгесендә катнашкан идек, иҗат бәйгесендә. Кызыл таңнан без 4 кеше катнаштык, 4-без дә җиңдек инде ул вакытта. Мин шулай ук Илдар Фазылетдинов, Лейсан Якупова һәм Ландыш Абударов ул вакытта без дә эшлибез. 4-без дә барып, Кызыл таңнан зур делегация бардык шу конкурска Идел махшарлагына инде. Бөтенебез дә җиңү яуладык. Мин мәсәлән проза номинациясендә гран-при бүләгенә лаек булган идем ул вакытта. Һәм шунда bütün ул чордагы менә яшьтәшләрем белән бик тыгыз элемтә урнаштырып кайттым инде. Лена Шаих белән инде, Рифат Салах белән инде бөтенесе менә без бүген дә алар белән элемтәдә торабыз һәм шуннан без сөйләштек инде, шун конкурстан соң да сөйләшеп торырга. Һәм мин Идел журналына әсәрләремне җибәрә башладым инде шул елдан соң һәм алар Идел журналы шулай ук менә мәдәни җомга, Юлдаш шундай Татарстанның басмаларында мен мәсьәләләрем чыкты һәм әле менә ел битен быел 2017 елның 1 санында Кан тамыры дигән повестем басылды һәм 2 санында да дәвамы басылачак инде һәм хезмәттәшлек, дуслык дәвам итә дип әйтә алам. Анан тагын бер соравым торып калган. Менә сез бит әле минем ишетеп калган идем, дин турында, дин әһелләре турында да повесть яза башлагансыз. Ул ниндирәк повесть һәм аның геройлары кем? Бүген дин авылларга кайта бит инде ул җәмгыятебезгә. Ул төрле чорлар булган бу дингә карата төрле фикердә торганнар менә җәмгыятьтә. Һәм бүген каналда дип әйтәгәндә ул күренеш үзгәрә һәм дингә дә яшьләр килә. Һәм шуны күз алларга кирәк инде менә дин булган, мәчет булган авылларда анда эчкечелектә бик кадәр зур түгел инде эчкечелектә анда аерылышулар бик аз. Һәм шулай ук менә кешеләрнең бер-берсенә мөнәсәбәте яхшы. Һәм мин шушыны командировкаларга йөргәндә шуны уйлап йөрдем дә инде һәм шуннан әсәр язарга булдым инде. Һәм шушы әсәрнең әлеге вакытта сценарийсы тулысынча язылган һәм аның ул күләмле генә әсәр булачак, аның тарихи өлеше була һәм бүгенге өлеше инде. Моның әсәрнең төп идеясы дип әйтәгәндә һәм кешеләр күпме генә читтә яшәсәләр дә алар үзләренең авылларына кайтып бар шушы динне тергезергә, халыкка яхшылык эшләргә телиләр. Менә бүген меценатлар дип әйтәбез инде, Себердә яшәйләрме, кайда яшәйләрме, зиратларны тергезәләр, мәчетләр салалар зур-зур урында эшләүче абзыйларны. Менә шушы абзыйлар алар кемнәр һәм алар ни өчен шушындай эшләр башкаралар һәм аның нигезендә нинди әһәмияте бар менә шушындай эшләрнең һәм шул турыда минем әсәрем булачак инде. Айдар, менә шуны сөйләгән чакта тагын бер сорау килеп туды бит әле. Менә берничә ел элек сезнең бит инде бик еш командировкага җибәрелә. Кызыл таңда еракка командировка булса, Айдар Зәкиев китеп бара. Һәм сез Пенза авылына барган идегез. Пенза өлкәсенә һәм Пенза авылы дип сөйләдегез инде. Менә шул авыл белән менә үрнәк өчен инде, гыйбрәт өчен димме таныштырып үтегез әле. Бик кызык сөйләгән идегез сез ул Пенза авылы турында. Пенза өлкәсе Урта Әләзән дигән авыл. Татар авылы инде. Монда 10 мәчет бар, без аның күбесендә булдык. Зур авыл аянда 10 меңгә якын кеше яшәй бу авылда. Һәм шунысы кызык, менә шу 10 меңгә якын кеше яшәгән авылда бер кибеттә дә шәраб һәм алкоголь бер ичемлек тә сатылмый. Һәм бернинди анда колбасалар да менә шундый азыклар бөтенесе хәләл ризыклар сатыла инде. Һәм тагы шунысы бу авылдан бер баланда, бер картларында теге балалар йортларына, социаль проектларга бирмәйләр. Берәр фаҗигале хәл була икән, баланы шул кем якынрак туганы шул ала инде тәрбиягә. Һәм шуңа күрәмдә балалар ишле, гаиләләр ныклы. Һәм шунысы үзенчәлекле бу авылда һәр икенче капка төбендә зур машиналар, фуралар тора инде. Монда күбесе шул йөк ташу белән шөгыльләнәләр. Һәр икенче гаиләнең монда фурасы бар үзенең шәхси. Һәм алар бөтен Россия буйлап йөк ташыйлар. Айдар, бәлки менә алар хакында да бер повесть язаргадыр һәм аны менә сез ничек уйлыйсыз, безнең җәмгыятькә дә, безнең авылларга да менә шул гадәтне кертеп
була мекен? Алар да Россияда бит инде, Россия гражданнары. Ну, монысы инде әлбәттә кешеләрнең эшкуарларның дип әйтәйин, үзләренең теләкләренә һәм омтылышларына бәйле дип уйлыйм инде. Күренүенчә, Россиядә алар законнарга нигезләнеп, шундый дәүләт эчендә дәүләт дип әйтә алмыйм, шундый үзенчәлекле тәртип һәм кануннар буенча яши ала икән. Аны димәк, Россиянең бүтән почмагында да, бүтән авылларында да мөмкин инде. Чөнки бу мондай максатка законлы рәвештә ирешергә мөмкин. Әгәр дә авыл кешеләре җыелышып, мәсәлән, урындагы властька мөрәҗәгать итәргән, безнең авылда анда аракы сатмасыннар, шәраб сатмасыннар дип, аны беркем дә кире какмас дип уйлыйм, һәм халык аны яратып кына кабул итәчәк. Айдар Мидхәт улы Зәкиевны әлбәттә күпләр Кызыл-Таң битләре аша белә. Чөнки инде ул күп еллар Кызыл-Таңда эшләде. Башта ахырысы сез Әллүки журналында эшләдегез. Аннан соң инде хәзерге көндә ул Кызыл-Таңда шундый җитди бүлек, икътисад бүлегенең мөдире булып тора. Шул ук вакытта әле ул бик күп еллар инде спорт полосаларын алып бара. Менә бүгенге көндә Кызыл-Таң гәзите ничек яши? Аңа бит инде Әллүки, аның канатасында Әллүки балалар журналында чыга. Хәзер инде Тулпар журналы, әдәби журналы килеп кушылды. Менә шул хакта үзегезнең бүгенге хезмәтегез хакында сөйләп үтегез әле. Менә 27 февральдә минем Кызыл-Таңда рәсми рәвештә дип әйтәм, рәсми рәвештә эшли башлавыма 11 ел тула инде. Рәсми рәвешне алмасаган мин 2001 елдан бирле Кызыл-Таңга килеп язышып йөрдем инде, үземне штаттан тыш хәбәрче дип тә әйтә аламын, чөнки мин җәйге чорда килеп, шул вакытта Кызыл-Таңда эшләгән журналистлар белән командировкаларга чыгадыр, эшкә дә өйрәнәдер инде. 2001 елдан 16-17 яшымнан бирле Кызыл-Таңда эшлим дип тә әйтә аламын үземне. Һәм шушы чорда мин төрле бүлекләрдә эшләдем, башта авыл хуҗалыгы бүлегендә, шуннан соң Әллүки балалар журналында да эшләдем, яңалыклар бүлегендә дә, һәм бүген мин икътисад бүлеге мөдиремен инде, һәм миңа эшем буенча бик зур урыннарда инде, шулай ук менә Башкортстан хөкүмәтендә, Башкортстан башлыгы булган бик күп чараларда, булган инде рәсми чараларда, моңа карамастан иҗат итәргә вакыт кала, чөнки ул иҗат итү инде ул акча мөһим инде, ашарга кирәк, гаиләне ашатырга кирәк, шул вакытта кеше үзенең рухи ихтыяҗын да канәгатьләндерергә тиеш инде. Иҗат итү ул, мәсәлән, миңа бүген акча биреп, син язмайсызлар да, мин язмай тора алмыйм инде, бәлки кемгәдер акча биреп кешене яздыртырга кирәктер. Мин шундый халәттә, миңа киресенчә шундый тарихтан беләбез бит инде. Үзебезнең, мәсәлән, Муса Җәлил бит инде ул Моабит дәфтәрен шундый кырыс шартларда язып калдырган. Аны бит инде маргарин тышына, мәсәлән, графит кисәге белән шигырьләр язган бит, без аларын барыр укыйбыз. Айдар, сез спорт турында күп язасыз. Сез чыгарган спорт полосалары һәр кемне шул кадәр мөкиббән итә. Шул кадәр спортны ничек тирәннән беләсез? Әйткәндәй, сез үзегез спортчы бит әле. Мин үземне һөнәри спортчы дип әйтә алмыйм, чөнки һөнәри спортчы инде ул спорт төп эше булган тиеш аның. Мин ясында ни күрсә, учканында шул булыр дип халык мәкале. Менә минем спортны сөюем, үз итүем инде мин үземнең скульптура укытучыларымнан үрнәк алдым дип әйтә аламын. Менә Халит абый Маликов, Рида апа Маликова, Зәйтүнә апа Фазуллина, Газинур абый Рәхмәтов, Илдус абый Гызатуллин инде безне мәктәптә укыганда инде спортның бүтән төрләренә дә бик зур сөю яттыларын безне үзләре үрнәк күрсәтеп тәрбияләделәр, һәм без менә күренүчә бүген дә шушы алар өйрәткән шөгыльгә тугры каламын. Мин буш вакытымда волейбол уйныйм, чаңгы шуам, һәм әлбәттә көн сайын гимнастика инде, ансы бүтән кешегә бәлки эшләйдер инде. Һәм быел шуны әйтеп әйтәләм, быелгы кышны авыл җирендә яшәүче бүтән кеше дә физкультура белән күпмедер дәрәҗәдә шөгыльләнгәндер, чөнки кар күп яуды бит, һәм көн сайын кар көрәгә кирәк, шуңа күрә бүтән кеше дә физик культура көн сайын безне тәэмин итте инде. Сез бит әле физкультура буенча укып та чыктыгыз? Югары белем алдыгыз ахрысы? Югары белем дип әйтеп булмайдыр, без өстәмә уку дип әйтәм инде, чөнки егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән мәкаль бар инде. Мин Мифтахетдин Акмулла исемендә Башкортстан дәүләт педагогия университетының физик-культура факультетында белемемне камилләштердем дип әйтә аламын. Анда хәзер минем
Тренер булып та эшләргә хокукы. Физкультура укытучысы һәм тренер да булып эшли аламын инде. Һәм Кызыл Таңда мин алып барам спорт сәхифәсен, монда мин аны һәрбер сәхифәне багышларга тырышам, бер аерым спорт төренә, һәм анда шушы спортның бүгенге хәле менә Башкортстанда, дөньяда һәм Русиядә һәм бүген менә Башкортстан горурлан, кемдер белән горурлана, шул турыда шулай ук авыллар турында да онытмыйм, авылларда шу спорт төрі үсешәме. Геройларны без үзем йөргән чакта мин мыек очына элеп куям иде һәм әңгәмәләрен, ниләрен алып, бәйләнешләрен алып, шуннан соң аларны Кызыл Таңга да чакырам. Мәсәлән, Айвар Гафуров бар инде, ул халыкара спорт мастері кикбоксинг буенча инде ул кайда гына җиңсә дә иң беренче булып Кызыл Таңга чыга инде. Менә ул гел җиңә һәм иң беренче алык Кызыл Таң яза. Анасы тагын бер куанычлы нәрсә, сез бит инде Кызыл Таңда иң күп дипломга лаеклы хезмәткәр, шулай бит. Сезгә бит инде атна сайын төрле министерстволардан, төрле шунда спорт комитетларыннан дипломнар, рәхмәт хатлары килеп кенә тора. Ничәгә тулды инде, санаганыгыз бармы? Санаганым юк, без аларны әлегә диварга алып куям, чөнки алар бик күп урын алалар, аларны тезергә коробка капка салсаң алар бик күп урын алалар, шуңа күрә алар әле диварга иленеп торалар инде. Әлбәттә, журналистның әгәрдә һөнәрен бәяләйләр икән, эшчәнлеген ул журналист өчен дә күңелле инде һәм шулай ук шушы журналистны бәяләгән кешеләр өчен дә бик күңелле инде, чөнки хезмәттәшлек бит инде ул ике як өчен дә файда дип әйтәйин, шундый канәгатьлек калдырырга тиеш. Илһамландырып тора, шулай бит. Ойдар, без сезнең Шамонина авылында йорт төзүегез турында беләбез. Сез ахрысы 2 баланың атасы, шулай бит хәзер. Менә үзегезнең гаиләгез турында, хатыныгыз, балаларыгыз турында да сөйләп ишеттерегез әле. Без менә 5нче ел хәзер Уфа районы Шамонина авылында яшибез инде. Бу йортны алыбызда безгә менә Кызыл Таң нәшрияты мөхәррире Фаил Камилов Фаткетдинов рәхмәтлеме, чөнки аның ярдәме белән, аның тәкъдиме белән дип әйтәген, аның эндәве белән без шушы максатка ирештек. Шушы Ола күчкәндә безнең кызыбыз Регинага 2 яшь кенә иде, менә былтыр безнең гаиләбезне тулыландырып, улыбыз Арсен дөньяга килде инде, хәзер аңа яшьтә 2 ай. Хатыным Лилия, тормыш иптәшем Лилия шушы авылда рус теле һәм рус әдәбияты укыта инде. Шамонина авыл мәктәбендә һәм бик уңышлы йөрә кирәк. Йортка күчү әлбәттә безнең өчен бик күңелле яңалык булды инде. Беренчедән без үзебезнең яшәү шартларыбызны яхшырттык, без тулай торакта яшәйдек, кысык кына бүлмәдә инде 18 квадрат метр. Хәзер безнең үзебезнең йортыбыз бар, үзебезнең бакчабыз, үзебезнең мунчабыз бар инде һәм шулай без икебез дә менә тормыш иптәшем Лилия Тоймазы районыннан бит без икебез дә авылдан чыккач, без яна авылда яшәп шәһәрдә эшкә йөрү менә минем өчен икеләтә куанычлы, чөнки мин үземнең авылга кайткан күп булам, чөнки мин эштән кайткач җирдә казынам, кышкы вакытта эштән кайткач кар көрәем инде, шаңгы шуа менә шуңа күрә бик күңелле яшәү дип әйтәм Шамонда. Сез Кызыл Таңда эшлисез бит инде. Сез Әллүкидә эшлисез, сез Тулпарда эшлисез дияргә дә була. Шулай бит инде 3 матбугат чарасы бергә кушылды, бергәләп эшлиләр. Бүгенге көндә шушы газет журналларга язылу ничек бара һәм сез телевизор караучыларга нинди теләкләрегезне җиткерер идегез? Кызыл Таң үз канатасында бүген Әллүки журналын һәм Тулпар журналында чыгарып килә инде. Бу әлеге вакытта 2нче ярты еллыкка 2017 елның 2нче ярты еллыгына басма матбугат чараларын язуга дәвам итәм һәм мин телевизор караучыларны шушы басмаларга языларга чакырам инде, чөнки басмаларыбызны камилләштерү, аларны укучылар өчен тагын да кызыклырак итү өстендә эш беркайчан да тукталмый дәвам итә инде. Журналистлар эзләнә һәм шул ук вакытта без газет укучыларына тәкъдимнәрен кабул итеп, аларны шушы журналларны камилләштерүдә файдаланабыз һәм алар өчен басмаларыбыз быел тагын да кызыклырак һәм тагын да шар дип уйлыйм. Шундай тулы мәгънәле җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең белән күренекле прозаик, яшь язучы, журналист Айдар Мидхәт улы Зәкиев булды. Хәзер без аңа инде шушы безнең тапшыруыбызда катнашкан өчен зур рәхмәтләр әйтеп, аңа киләчәктә дә гаилә бәхете, иҗат уңышлары, авыр, җитди журналист эшендә дә җиңеллекләр теләп калыйк.
Менә мондый яшьләр хәзрәт күбрәк булсын иде. Алар иҗатка да килсен иде, иҗтимагый эшләрдә дә катнашсын иде, һәм алар теге таш төягән яшь кеше кебек киләчәктә шуның мул уңышларын җыячак, шулай бит? Hiç şüphesiz yaşlarımız bizlerini бақыт, сағадат, сөю, сағадатка лайық булган тормышка ирештирәчәк. Ә безнең алдагы сәхифәбез нәрсә турында әле? Ул моң. Ул мөнәҗәт. Ул безнең milli folklorda, dini мәдәниятебездә гасырлар төпкеленнән килгән хакыйкать. Хәзер игътибарыгызга Саксык бәйтен тәкъдим итәбез. Bardым ormanға, кистім парқайын, ғазизән кәмні, сағынам күн сайын. Ғазизән кәмні, сағынам күн сайын. Yağmur yağar, erkek başıma, yağlap kilidek bez, erkek karşıma, yağlap kilidek bez, erkek karşıma. Jey günlərində sayrısan dolaş, yılama ənkəy, üzüm qorğavaş. Yılama ənkəy, üzüm qorğavaş. Moңlı moңlanısın, zarı sarğaysın. Bağlaşırdım, kimiге yalarsın. Bağlanışırdım, kimге yılarsın. Su boylarında bağlanırlar, işke düşkende üzüle üzek. İşke düşkende üzüle üzek. Хөрмәтле телевизор караучылар, хәзер сезнең игътибарыгызга Галәм җиһан теленнән дигән рубрикадан Кем өйрәтте дигән фильм. Кем өйрәтте? Бу кечкенә сөйкемле кош әүвәл җансыз бер йомырка сарысы иде. Соңыннан Раббimiz аңа җан бирде. Йомыркадан чыкканда исә аның өчен талпынып сөйнгән анасын һәм атасын күрде. Аларның сөюләре белән назланды, тукланды һәм үсте. Ниһаят ул үзе дә оя түзеп балалар җитештерәчәк хәлгә килеп җитте. Парлашып туйга әзерләнә башлаган кышларга әлбәттә беренчедән оя кирәк. Ояның ничек төзелгәнен моңа кадәр һичбер җирдә күрмәде. Чөнки дөньяга күзләрен әзер бер ояда ачкан иде. Һич кем аңа оя корырга өйрәтмәде. Ләкин ул бу эшне ничек башкарырга икәнлеген бик яхшы белә иде.
Oya için birinçiden jaylı bir butak kirek. Soňundan uňaýly şekilde yafraklar birkitileşek. Andan soň jipselerge uru, tüýünläw işleri başgarylaşak. Munyň için ona iş kurallary bularak iki ayak, bir burun tımşığı jite indi. Günler dowamında yol itmişe başgarylgan bu iş ozagynda oya joyly bir halga kile. Nindi ustalyk bilen işlengeni alla koyan körünip tura. Her bir beýlemi zor binaga birkitilgen kirpeş kibek. Bir ölçem, bir maksat bilen yasalgan, qara gyzaly şuşy kışçyknyň başgargan işlerine. Her kışnyň üzüne gine has bolgan oya yasaw sangaty, ustalygy bar. Goýa her birisi başka bir galemge bu sangatny baryp irengen de soňundan bu dünýäge jiberilgen diýersiň. Oýalaryn şunday bir ustalyk bilen tüzüýler ki, hareketlerinde hiç bir ışraklylyk ýok. Barысы da görünmegen bir kul bilen işletile. Şulayda bu kışçık oya kuruny anasından da atasından da ya bulmasa başka bir kışlardan da irenmegen. Bir kimden de görmişe. Birinci mertebe yasagan uyanı yıllar dowamında köp tapkırlar işlegen usta kibik başgaralar. Şulay bulgaş kışçykka bu sangatny iretüşi kim? Bu sorawlarga jawapny başka jan ýerlerinden de alyrga mümkin. Tilesegiz, bal kırtyndan sıragyz. Siňa bal jyýuny kim iretdi? Kim ilham etdi? Ya bulmasa urma köşden sıragyz. Siňa aw şilteri urerge kim iretdi? Göbeleklerden de sıragyz. Kıwış düzürge hem işine kirip yatarga kim buyurdu? Jir kırmızkalarından da sıragyz. Yaki üzigizden de sıragyz. Siňa eýrenүүni kim iretdi? Bütün sırawlarynyň jawabı birdir. Rabbim, sen bütün zayıflıklardan, hatalardan, yetişsizliklerden yıraksın. Dan